Ну, болай бик алкаш түгел, ну, эчкәләдем болай, ну. Өч комнатный квартира, без анда торабыз эшләүчеләр белән. Ну, кемнең притурный положениедә анда. Булышты, менә бөтенебезгә булыша кешеләр. Не эшләй. Эшчеләр җыеп йөри ул үзе. Киендерә, ашата, ну, полный, ну, молодец Руслан Михайлович. Эчкәләдем болай, ну, по праздникам там, ну, мин аны ташладым уже, мин эчмим, потому что мин эчәргә ярамый, потому что аракы, ул бит мозга, мозг, башның миңенә бара, и приступ может быть, парализовать может быть, ну, үлергә кеше может. Мин пока яшим, ну, мин белән укымайлар, дуслар уже күбесе фанфуриклар эчеп йөрделәр алар туда-сюда. Мин эштә, эштәем ул вакыт. Ну, алар үлеп бетте, күбесе. Яшьли үлделәр. Аракы үтерә ул, конечно. Окружающий компаниядә эчә торган компаниягә эләксәң, все, эчми торган кеше дә эчә башлый. Алардан аерылдым, все. Нормальный кешеләр белән эшли башладым. Аракы эчүчеләргә мин желаю, чтобы эчмәскә. Эчмәскә аларга. Потому что эчү, эчү яхшыга бармый. Ул зиратка тарта. Аракы. Алдан парализовать итә бер якны, аннары сукырайта, аннары соң, ничек дип әйтим, үлә кеше. Мин сколько беләм, первый очередь куллары белән парализ, морализ, приступ, мриступ и все. Ошамыйлар, эчәләр, ошамыйлар, эчәләр, аны кешеләр күп, но алар бетеп үлеп бара. Постепенно, постепенно, сразу түгел, а үләләр постепенно.